Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli huzur tava tamашачылары. Эфирда имамнан сұрық тапшыруы. Аллах Тағаланың рахмәті, бәрәкәті һәр бір бізге де булса иде. Һәм инде иншалла сездән килеп ирешкән сорауларга да шушы студиябызда хәзрәтләребез белән җавап табарга тырышырга насыйп булса иде. Исегезгә төшерәбез әле, әгәр дә андый сорауларыгыз калган булса, әлбәттә аларны юллый аласыз безгә. Иншалла җавап кайтарырга шулай тырышырбыз. Бүгенге тапшыруга килгәндә инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүген безнең студиябызда кунакта Яраткан хәзрәтебез гел безнең чакыруны ишетеп, тыңлап, студиябызга килүче хәзрәтебез Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының беренче урынбасары һәм әлбәттә Казаныбызның гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хайруллин. Рөстәм хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде мин сезне шунда яраткан хәзрәтебез дип әйткәндә, хәзрәт инде аңлап торасыз, теге киләчәктә дә килергә кирәк икән дигән теге тема белән Әйтәм, бик мактыйлар. Чөнки хәзрәт шуннан да сораулар бик күп. Күбесе менә никах турында да җибәрәләр, гаилә турында җибәрәләр. Шуңа күрә инде гаилә мәчетенең дә имам хатибы буларга җавап кайтармаса, кем җавап кайтарыр дигәннән беренче сорауга кереп китәргә рөхсәт бирегез. Бисмилла. Ир атка алтын һәм ефәк тыелган диләр. Алтын балдак йөртергә ярамаганлыгын беләбез инде, әмма күптән түгел көмеш балдакның да теләсә нинди йөртергә ярамаганлыгын ишеттем. Эш көмешнең күләмендә икән. Көмеш балдак хәләл булсын өчен нинди таләпләр үтәлергә тиеш? Көмешнең күләме ничә граммнан артмаска тиеш? Ни өчен ул шулай? Мәсәлән, платинадан эшләнгән балдак ир атларга рөхсәт ителәме? Аллах разый булсын, бик яхшы сорау. Беренчедән, менә кемнәр беренче тапкыр аны ишетә, ничек инде алтын кимәскә безнең бит балдак алтын, хәзер салсам хатын эләктерә, салмасам гынах икән, нишләргә? Әйдәгез без менә ераграк башлыйк. Аллаһның рәхмәте белән менә шушы балдактан бер нәрсә тормый. Әмма бәхет ул Аллаһ Тәгаләдән тора. Кемдер менә әгәр дә никах, туй балдагын югалтсаң, бетте, гаиләң дә бетәр дип юк. Әгәр дә салсаң, менә гаиләң дә бетәр юк, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бәхет бирүче, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә гомер бирүче, һәр нәрсә Аллаһдан. Шуңа күрә сез һәр бер бармакка кисәгез дә ул файда китермәс, бер бармакка да кимәсәгез дә ул зыян китермәс. Аллаһ Тәгалә хәл итүче. Шунда менә шушы гаиләләргә нинди тәкъдим, хөрмәтле хатыннар, ачуланмасыннар, хәтта үзегез ирегезне алып, ирем, әйдә әле, сиңа алтын ярамый икән. Чөнки ул дин кушкач, Аллаһ Тәгалә кушкач, Аллаһ Тәгалә зыянлы әйбер кушмый. Аллаһ Тәгалә зыянлы әйберне тыя. Һәм менә алтын әйбер, аны хәзер тип ягыннан да дәлилләп әйттеләр, ирләр өчен катгый тыелган. Ирләр өчен алтын гомумән зыян китерә торган ират буларак, Алла сакласын. Шуңа күрә ирегезне алсыннар, әмма камерага әйтимдер инде. Әмма ирегезне алыгыз, аны белән бергә шушы ул бит сезне һәр вакыт шушы балдаклар артыннан алып бара. Хәзер сез инде ирегезне алып, шушы кибеткә барып, шушы сатучыдан каралы, безгә менә ират өчен, минем ирем өчен бер күмеш балдагы кирәк дип, шунда матур итеп сайлап, сатып алыгыз, бармагына кидерегез, алтынны алып, менә алтынны я сервантка куегыз, я үзгәртергә берәр сезгә алтын алкалар ва нәрсәдер, шушы сезнең ирегездән балдагыннан нитсеннәр, бәлки истәлек итеп саклагыз, ул сезнең эшегездә. Ләкин хатыннар ирегезгә шушы эшен эшләргә ярдәм итегез, сайлагыз, бүләк итегез, һәм әйтегез, матурым, менә бу күмешне киеп йөр, алтын сиңа тыелган икән. Бу дин, бу Рөстәм хәзрәт тә әйтми, моны Хузур ТВ дә әйтми, бу Раббыбыз Субханаһу ва Тәгаләнең әмере. Ират өчен ул тыелган. Икенчедән, әлбәттә,
галимнәр арасыннан бу каян менә бу көмеш каян алынган, аның без тарихын карыйк. Электән үк ул теге балдак Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям кия иде. Хадисләрдә төрлечә килә. Чөнки кайбер хадисләрдә Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям бу исемсез дә йөртә иде, кайберләрендә бәләкәй бармагында йөртә иде, кайберләрендә гомумән балдаксыз йөри иде дип төрле риваятлар килә. Бөтенесе сахих, ягъни Расулыбыз монда да йөрткән, монда да йөрткән, һәм элекке, һәм гомумән кайбер вакыт балдаксыз да булган. Шушы балдакларның максаты нинди элек иде? Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям яза да, укый да белми иде. Аның монда язусы бар иде. Без хәзердә ул фотоларын күрә алабыз. Кая ул штамп, печать форматында, мөхер форматында аны куя иде. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллямның үз мөхере булган. Менә шушы мөхер, шуңа күрә ул Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллямның сүннәте, һәм без аны Расулыбыз кигән дип, без дә шушы көмешне киябез. Шунда ук сораулар китә, хәзрәт, менә минем мәсәлән алтын, муенда да алтын әйберләр бар иде, хәзер аларны да ярамый икән, нишлим, көмешне кисәм ярыймы? Гомумән Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям көмештән муенда йөртмәгән, шуңа күрә аның савабы булмый. Электән бездә кирде бит теге айны йөртү, менә мин мусульман дип, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям без анардан өйрәнәбез, чөнки динне безгә өйрәтүче ул пәйгамбәребез сәхабәләренә, сәхабәләр тәбииннәргә, һәм галимнәребезгә өйрәтә. Галимнәребез әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям муенда көмеш әйберләрне йөртмәде. Шуңа күрә йөртмәсәгез, бәлки ул хәйлерәк, аның өчен без савап алабыз. Дин ягыннан ул сөннәт дип әйтелә. Сөннәт нәрсә? Ул пәйгамбәребез эшләгән эшләр, аны эшләгәч безгә әҗр савап языла. Аны эшләмәсәң гөнаһы юк, әлбәттә, ләкин савабы бик кирәк. Савап белән бергә бәрәкәте дә килә, уңышы да килә. Нишкәрәк китсәк, балдакның менә хәзер без бит Аллаһка шөкер бөтенесе бик акыллы. Хәзер балдакларны карый башласаң, анда бу балдакта гомумән көмеш бар микән дигән сорау чыга. Шуңа күрә тиешле җирләрендә кая көмеше, ничә грамм, тимер әйберләр кушылмаганмы, аны тикшерегез, чөнки тимер әйберләрне дә без кимибез. Без гомумән пәйгамбәрбез көмеш әйберне кигән иде. Шуны игътибарга алыгыз. Граммлар мәсьәләсе, кемдәдер зур таш белән, кемдәдер бәләкәй таш белән, аны күләме теге бик зурга китмәскә тиеш, бик теге күзгә берлә торган, нитә торган, чөнки кемдер әйтә, хәзрәт, мин менә зуррак куям нәрсәдән, чөнки менә дуа кылганда или барганда күз тими ди. Күзне дә алучы да саклаучы да Аллаһ. Менә шуны онытмыйк. Шуңа күрә Раббыбыз субханаһу ва тааля безгә пәйгамбәребезнең сөннәте нигезендә көмеш балдагын кияргә насыйп итсен, алтын әйберләрне ирләр салсын, хатыннар аны ярдәм итсен, һәм көмеш балдакны алганда шушы анда нинди тан әйберләр кушылган икән, аны тикшерегез, пробаларны карагыз, чөнки көмеш итеп башка балдакларда сатылырга мөмкин. Пробасы булсын, кагазы булсын, шунда ирегезгә алып бирегез, бүләк итегез, ирегез киеп йөрсен. Иншалла шабысында. Хәзрәт, инде икенче сорау. Мөселман гаиләсе сәфәргә чыкканда нинди кагыйдәләрне үтәргә тиеш? Ир атның аерым сәфәргә чыгып китүе һәм хатын кызның аерым сәфәргә чыгып китү мәсьәләләрен аңлатып китсәгез иде диелгән. Сәфәр. Менә нәрсә ул сәфәр? Әгәр дә без фикъ китапларыннан карасак, ул менә сәфәрнең озынлыгы 100 чакрым. 100 чакрым һәм шунда ук теге 2 атнадан әзрәк. Әгәр дә мәсәлән без каядыр менә безнең туган авылыбыз, мәсәлән без Казанда торабыз, Казаннан 100 чакрым, мәсәлән Арча. Ягъни Арчага барганда мин мусафир. Әгәр дә Арчада мин 2 атнадан кимрәк яшим икән, мин мусафир. Әгәр дә Арчада мин 2 атнадан күбрәк яшим икән, мин муқим, ягъни анда торучы дип хисаплана. Шунда шушы сәфәр нишләп хисапка алына, чөнки ул намаз белән бәйле. Әгәр дә мин мусафир, мин 4 рәкәтле намазларны 2 рәкәт итеп укый алам. Мәсәлән, өйләнен 4 рәкәт фарызын 2 итеп укый алам. Икенде ясту
итү нәкъ шулай ук. Шунда сорау чыга, хәзрәт, ул фарыз турында әйтәсез, сөннәте укыламы, юкмы? Сөннәте турында гомумән әйтелми, шуңа күрә мөмкинлек бар икән укыгыз, аның савабы булыр. Мөмкинлек юк икән, укый алмасагыз, гынахы булмас. Гынахы булмас. Ирләр сәфәргә чыкканда Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям искә төшерә, үзегез ди сәфәргә чыкмагыз. Икәүләп сәфәргә чыкмагыз. Сәхабәләр сорый Расулилла ни сәбәптән? Чөнки өченчесе ау икенчесе шайтан булыр ди. Васваса итәчәк ди. Өчәүләп юлга чыксагыз, хәйлерәк ди Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Шушы өч кешедән, мәсәлән, өч ират берсен әмир итеп, берсен шушыны җитәкли торган итеп сайлагыз. Чөнки туктыкмы, юкмы, ашарга кирәкме, юкмы, бәдрәфкә барыкмы, юкмы, намазны кая укыйбызмы, шунда бер җаваплы кеше булырга тиеш, кемнең ахыргы сүзе. Мәсәлән, әти белән балалар баралар икән, әлбәттә әти әйтә икән, туктыйбыз, әйтә икән, ашыйбыз, әйтә икән, йоклыйбыз. Менә ул мәсьәлә. Ир хатыны белән сәфәргә чыга ала. Хатын-кыз сәфәре. Хатын-кыз турында Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям катгый рәвештә динебездә каралган, үзе генә махрамсыз сәфәргә чыгу тыелган гынах. Хәзрәт, ничек инде, менә мин бит үзем рульдә дә йөрим, үзем самолетта да йөрим, үзем мин менә яулыктан, күлмәктән булса да мужик инде мин үзем. Юк, хөрмәтле апаларыбыз, сеңелләребез, кызларыбыз, әниләребез, сез хатын-кыз, Аллаһ Тәала безгә ирләргә әмер иткән сезне сакларга, якларга нитәргә, шуңа күрә сез хатын-кыз буласыз. Хатын-кыз буласыз. Мәсәлән, менә ничек светский дип әйтик, бер хатын-кыз әйтә, менә мин ди иремне ирәттем, ул минем машинада ишекне ачсын. Ул бит мотор бит, әмма ире килә, ишеген ача, хатын-кыз чыга, утыра, бит мотор күренеш. Бездә бит ул ничек инде, үзе ачсын, үзе шулардан сан ничексез ирәттегез. Без туктыйбыз ди кибет янында. Мин утырам ди, чыкмыйм. Ир баштан шулай да караган, булай да караган, аннары килеп ишекне ача башлады, нитә башлады. Бәлки менә ул да кирәк, чөнки хатын-кызны без яклыйк, саклыйк, нитик. Ул бит ишекне ачу, ябу нәрсәдән түгел, ул үзе дә ача ала, ул үзе дә яба ала. Ләкин бәлки анда пычрак, ул озын күлмәк белән. Бәлки туктаган җирдә без бит рульдә утыргач аны күрмибез. Анда килгәч, каралы әле утыр, хәзер кузгалыйм, нитим, менә чиста урынга бас әле дип, шунда менә сакларга нитәргә, шуңа күрә хатын-кыз үзе генә ирсез, махрамсыз, махрамга кем керә? Ире, әтисе, бер туган абыйлары, әти, әнинең бер туган абыйлары, менә ул ират кем анарга өйләнә алмый, бу ират белән бергә сәфәргә чыгаралар. Хәзрәт, менә хаҗга барасым килә. Ирем бармыйм ди. Нишләргә? Үзем генә язылсам ярыймы? Монда хәзер мин язылыгыз, барыгыз. Әмма безнең өчен яхшы бит, менә безнең мәхәлләдән бер апа мәчеттән хаҗга барган дип әйтү, ләкин дин әйтә, кабул буламы? Гынахы булмыймы? Чөнки үзенә сәфәргә чыгу гынах. Теге ярамый, может быть дигән түгел, гынах. Менә Аллаһ Тәала сакласын. Шуңа күрә хөрмәтле хатыннарыбыз, әмма әниләребез, сеңелләребез теләк бар икән, ирегезне моторым әтиәнләргә барып кайтыйк инде, менә әни авырый бит, инде хәлне белешик инде. Сез бит муен, сез бит нитә аласыз. Ирегез юк, менә вакытым юк, улыгыз бар, абыегыз бар. Улым илсә ярыймы? Ярар, менә Әхмәт белән барып кайтыгыз. Әмма анда Али белән алып барып кайтыгыз. Менә һәр вакыт хатын янында кеше булырга тиеш. Һәм иншаалла хәзрәт, бу бит авыр, ничек инде мин үзем, ул бәрәкәте булмас. Ул кайгы нәрсәләрне китерергә мөмкин. Шуңа күрә хатыннар
Bu Allah'ın emri, значит biz semi'na ve ata'na, biz işittik, buysunduk. Bunda sporlaşırga, bəhəsləşirga, əgər də bulay, əgər də tigilay, əgər də biz grupu bilən, minək xatın qızları grupası bilən barsak, əgər də niçik barsak, ol, məsələn, nərsəni iskə tişirəm, şu sıravlarını işitkəş, Musa aleyhisselam bit. Əmə tavdan qayıtqaş, nitkəş, tigi nərsələr bulğaş, bir ulim bulğaş, şunda Allah Teala eytə bit, sıyırını çalsınlar. Başlarına nindi sıyır. Neçə yaşlıq, boğaz mı, yok mu, nərsələr mi, bütün əllə nindi sıravlar. Şu an bizdə də Tatar xalqında ol var. Hazret necə indi biz bit yolunu izli başlayırız. Tak irim var mı iken, значит min nitergə tiyişdir, neçikdir bu situatsiyadan шығарға tiyiş. Lakin halal yol bilen. Halal yol etiyin, abıyın, oğlan, ol halal yol. Hazret, alaysa ikinci yaxlı sırau. Mesela, şundan da grup bilen degenden aytam indi. İşte bugün kende xатын qız bitinde özü söyleyala işleyim ol yok mu diye aytabız. Hem düzü tilese işlesin deyip aytabız. Hem ol şundan kita komandirovka seyitmişi şoluqtagi bir türküm xатын qız, anda biraz irat da bardır deyip aytaginde. Hem alar kitalar anda bütün şit ilge, hummen şit ilge samolyot bilen bu şiraqta ol neydələ irim, birge kittik deyip aytarga tiyişmi? Ol bik anlayımız dünya. Dünya işlərə də kirək, akşa da kirək. Hazret bizden bir iş ipotekalarını da yabırğa kirək. Hazır min bu komandirovka barmasam meni qovarğa mümkünlər. Neçəkində min erimni özüm bilən alayım. İşini saylaganda, işini qaraganda siz şuşu əybirlərini xocağız bilən, bulaşaq xocağız bilən siləşib bitirəgəz. Məsələn, şuluq namaz məsələsi. Hazret, mənə namaz oqurğa rüxsət verməylər, şu an görə oqamayım. Allah Teala eytə oqa. Mənə işte bulğan xocası eytə oxuma. Bu akşağa birilib bu yolun sayılı oxumasqa. Min qayıbsız, min buldur almayım, rüxsətim yox. Neçəkində sen qayıbsız. Senin ixtiyarın var bit. Sənə bir kim bit kişiləb, beyləb, mənə şu işte işlə deyib eytmey. Etmeyin. Allah'a şükür dünya zor. Allah'a şükür Allah Teala başka mümkünliklerin biri. Çünkü rızığı yazılgan rızığı kile ol barıbır. Kile halal yolu bilen, kile haram yolu bilen. Eğer de bizning işimizde şunday haram eybirler var iken yiş komandirovkaga yerge turu kile hatın kızga da grupa bilen mi özüne mi yiş namazını kaldırga turu kile staloyda da haram rızıklarını aşarga turu kile nişik Allah karşında nişik cevap verirmiz. Rüstem Hazret ol yumşak ko'ngilli indi ol yarar indi deb aytirga mumkin, lakin Alloh taolaning qat'iy qonunlari bor. Mana shu qonunlarni biz o'targa tiyishmiz. Hem shunda barakatida o'nashada bo'lashaq. Endi Rüstem Hazret demekten indi isketch rutasi kelishdan da hurmatli tomoshachilarimiz bugun bizda qonaqda Muhammadiya madrasasining direktorining birinchi o'rinbosari ham endi Qozoni bizning g'ayla masjidining imom xatibi Rüstem Hazret Xayrulin ham biz bugun g'ayla masalalarini qarata endi so'rovlarni tekshiramiz, qaraymiz. Hazret aldagi so'rov musulmon g'aylasida bolalarga bilim beru. Bugungi kunda modaga kirgan homeschooling degan bir bor bitin school, ya'ni maktab, home, uy, семейное образование, uydagi bilim beru. Ham maktab programmasini chetdan turib o'qiy, ya'ni distansion обучение. To'g'rida сөйләп ketdingizlar bizga. Bormi, nechta qaraganishlarga bolalar uydan o'qiy olsin uchun qaysi format yaxshiroq? O'ng'ay ham teskari yoqlari aning shulay sizning praktikada bo'ldimi? Umuman mana jamoat mesela hatta medrese bizde Muhammadiye medresesinde qo'shan shogirdlarni biz qabul etamiz. Hem anda qaraysan bit, qay o'qigan, nechik o'qigan, belki ida o'qib, anan balları da yaxshi bo'lirga mumkin, lakin ida o'qib, ol nechikdir jamiyatga yurolmagan. Mesela qiz bola qaraysan, ol klassda o'zigina o'tira, boshqa bolalardan qo'rqa. Yigitlar da mana kim idagina o'qigan, ol dunyoni ko'rmagan. Mana biz sizni bilan biz maktablarda o'qidik, kimdir 9, kimdir 11 yil. Unda turlicha bo'lgan, talashdik da, nitdik da, kimdir mana sigaretda tortib qarali, boshqa aybirlar bo'lgan. Allohga shukr, Alloh taolo bizni saqlagan, ham biz musulmon bo'lib, shu haram aybirlarni tiymisha o'sdik.
үстек. Ләкин менә урамда, мәдрәсәдә, башка җирдә кемдер нәрсәдер безгә ярамаган әйбер тәкъдим итә икән, безнең эштә бу иммунитет дип әйтикме, саклана торган бер пәрдә бар. Без анарга игътибар итмибез. Мәсәлән, без укырга килгәч, укыган вакытта бит менә төрле яклардан җегетләр җыелган һәм карыйсың качан зур шәһәр Казан бик күп җегетләр бызыла башлаган. Мәсәлән, Казаныбызга гарәпләр киләләр укырга. Һәм медицинский башка шунда алар намазлы, уразалы, матур итеп Коръән укыйлар. Ярты елдан соң бер төркем үзгәрә. Кызлар белән ирешәләр, намазын ташлыйлар, нитәләр. Шуңа күрә менә бу иммунитет юк. Шуңа күрә мин гомумән әйтәм, бала ул башка балалар белән бергә мәктәптә укырга тиеш. Хәзрәт, анда бит сүгенәләр. Ризык харам. Ризык харам. Менә анда тәмәке тарталар. Әйе. Ләкин улың кайтты икән, кызың кайтты икән, әшәке сүз әйтте икән, утырт. Менә бу иммунитетын күтәр, аңлат улым. Алла күрә, мәктәптә булсаң да, өйдә булсаң да, мәктәп артында булсаң да, фәрештәләр язып бара, синең начар сүзеңне язып куялар. Аңлат. Әйе, бу көндә эш. Менә юк, бездә өйдә телевизор юк дип кайберләре әйтәләр, чөнки анда пычрак. Әйе, ул кавысын, карасын, сез анарга аңлатыгыз. Улым, менә бу харам әйберләр. Шундый әйберләрне карарга ярамый. Бу халал әйберләр. Бу әйберләрне карарга кирәк һәм ярый дип, менә ул аны күрергә тиеш. Көндә менә күргәч, ниткәч, ул шуны белән үсеп, бу ярамый, бу харам, бу нәрсә нитәр. Улым, әйе, менә синең мәктәбеңдә ризыгы харам. Әйе, без директор белән дә сөйләштек. Әле әти әнләргә халал кирәк диләр. Башка нәрсәләр, менә үзең белән, менә шушы ланчбокста ризык, әмма шуны менә син башкалар шапкач, син алардан ким булмыйча, матур итеп шул столовыйга кер, утыр дусларың белән, ләкин үзең, мин сөйләштем директор белән дә, класс җитәкчесе белән дә, үзеңнең ризыкларын аша, ләкин бөтен балалар белән бергә. Әйе, улыбызга, кызыбызга шулай авыр, яулыктан. Кызым, анда бит кызымнан малайлар яулыкны тарталар. Әлбәттә, үскәч тартмыйлармы? Үскәч тә шундай хәл булырга мөмкин. Берәр трамвайга, үтеге берәр начар кешеләр янында булып, дип тартырга мөмкинләр. Үскәч инде, нишләсен? Бу бәләкәй шанда тарттылар да, борылып портфель белән бәргән. Моның иммунитет, ул белә, шундай ситуация булырга, мондый хәлләр булырга мөмкин, һәм шуны белән ул шың мусульман булып үсә. Без аны үзебезнең гафу күлмәк астында саклап тотып, без бит аннары барыбер бу дөньяга җибәрәбез. Бу әйе, пычрак дөнья, барыбер җибәрәбез, һәм аның саклана торган пәрдә булмагач, каралы, бу ярый микән, ярамый микән, ничек микән, ул аны ауз итәргә мөмкин, нитәргә мөмкин. Ана хәзер бит күпме яшьләребез алданып бу электронный сигарет имешләргә ярамый, харам ул, Алла Тәала сакласын. Менә шунда гомумән мин имам буларак, менә Мөхәммәдия мәдрәсәсенең мөфти хәзрәтнең ярдәмчесе буларак мин каршы. Чөнки бу барыбер бала кыйнашырга, бала күрергә, бала нитәргә тиеш. Хәзрәт, анда бит менә талашалар. Ул бит җигет. Ул бит барыбер өйрәнергә тиеш. Аннары гаилә корыр. Анда нәрсә берәр парктан барга дисәләр, хатынны калдырып качармы ул? Юк, ул әзрәк көчле булсын. Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә бит, көчле мусульман хәерлерәк, көчсез мусульманга караганда. Хәтта икесе дә хәерле ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аны бу дөньяда торабыз икән, әйе, пычрак, ләкин без көндә аңлатырга, көндә аңлатырга авыр. Җиңелрәк өйдә квартирада яптың да, урамга да чыкмый, бер кайда чыкмый, менә өйдә генә утыра шулай, ул барыбер килә. Барыбер Мөхәммәдиягә килә, барыбер ислам килә, академияга килә, башка җиргә килә, ул барыбер аны күрер. Менә шул яктан хөрмәтле әти, әниләр, алданмасын.
мәктәпкә йөрсен, укысын, өйгә кайтып, сез аны яңадан, аны белән өйрәнеп, нитеп, карап, нәрсә булды, улым, нинди хәлләр, ничек нәрсәләр, ул сөйли торган вакытта сөйләшик, чөнки менә хәзер алла малаем 17 яшьтә, бүген иртән теге шундай утыра, сырап та булмый нәрсә булды дип, теге ашуланып, нитеп, нәрсә, менә шул бу дип, уже үскән, уже сүзен тарту авыррак. Менә ул мәсьәләне әлбәттә игътибарда булыйк. Нинди матур исемнәр сайласа әйтсәк тә, домашнее образование, инглизчә, японча, китайча, бала, менә Аллаһка шөкер, хәзер мусульман мәктәпләре төзелә бит, әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Мәсәлән, Казаныбызда бар, Аллаһка шөкер, карык сайлыйк. Юк икән, мәсәлән, карык кая мусульман үз балаларын йөртәләр, кайсы мәктәпләрдә хәләл. Хәзрәт, алар тиеш, бер кем безгә бер нәрсә тиеш тегән. Ул безгә кирәк, ул минем улыма кирәк, ул минем кызыма кирәк, ул миңа кирәк. Мин чөнки үз балам өчен җавап бирәм Алла каршында. Мин телим икән бу мәктәптә укысын дип, мәчет аның директоры белән сөйләшим, әдәпле, чөнки кайберләр килә мәчеткә, хәзрәт, син бит имам. Менә син бит безгә ярдәм итәргә тиеш. Менә фулан мәктәптә шундый директорга киләсең, бу әти, менә шундый сакаллы, бу директор белән инде әйтеләшкән. Сүгенеп мусульман башы белән bütün күперләрне яндырган. Хәзер менә хәзрәт килеп, шушы күперләрне нитәргә тиеш. Юк. Менә ул безгә кирәк, миңа кирәк, әтигә кирәк, әнигә кирәк. Шуңа күрә әдәпле итеп сөйләшик. Менә әти, әниләр бит яхшырак мәктәпкә керсен өчен акчасын да счетка күчерәләр, благотворительностьләрендә күрсәтәләр, нитәләр. Миңа кирәк икән, без директорга юлын табыйк. Хөрмәтле апа, абый, менә хәләл ничек микән, нитик микән. Әгәр дә әдәпле, ничек Алла Тәала Коръән китабында әйтә, матур сүз белән, хәтта искә төшерсәк, Муса алейхиссалам бар ди Аллаһ Тәала Фиръаун белән сөйләш, матур сүз белән сөйләш. Аллаһ Тәала әйтми бит син аны сүк, нит, ул сиңа тиеш дип. Матур сүз белән сөйләш. Менә шуны җәмәгать бездә нишләптер җитми, без уйлыйбыз, ул бәлки теге совет чорыннан калган, теге дингә бәйле түгел, бөтенесе безгә тиеш. Бер кем бер нәрсә безгә тиеш түгел, ул кирәк миңа, минем гаиләмә, минем балама, значит, мин аны әдәп белән табырга, йөрергә тиеш. Шунда авыр темалардан берсе булып китте әле бу, укыту мәсьәләсе, ләкин ишеткән булмасын инде менә фикерне ишеттек, сез дә хөрмәтле тамашачылар ишеткәнсездер, шуңа күрә инде иншалла дәвам итәсек буладыр. Алдагы сорау, хәзрәт, еллар узу белән гаиләне саклау, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту юллары бармы, ничегрәк була ныгытып? Менә һәрберебездә бар берничә вазифа. Без еллар үтү белән аны ничектер, гомумән без ирләр онытабыз, хатыннар да оныта. Мәсәлән, без бит ир, ягъни минем хатыным бар. Хатыным. Мин әти, нәш минем балаларым бар. Мин мәсәлән имам, нәш минем мәчетем бар. Мин мәдрәсәдә, мәдрәсә бар. Менә нинди вазифалар, алар һәрберсе аерым. Һәм Аллаһу азза ва җал безгә көндәлектә, безгә менә тәүлектә 24 сәгать биргән. Менә мәсәлән минем 5 вазифа, мин 24-не 5-кә бүләм. Менә бу мин ир буларак хатыныма шу хатлы 1 сәгать мәсәлән көненә бирергә тиеш. Теге балалар белән бергә утырып ашап хихи хахатил, менә үземнең хатыныма мин аны белән бердән-бер мәсәлән 1 сәгать үткәрергә тиеш. Балалар икән, значит, балалар белән менә айрым үзебез генә вакытны уздырырга тиеш әти белән. Мәсәлән, бүген бит тапшыруга әзерләгәндә сезнең кешеләрегез менә мин хәтерлим, ничек әти белән шаңгыда йөрдек. Әмма ул бәлки 1-2 эш булгандыр, ләкин аның хәтерендә калган. Шунда менә ул әйтми бит, әти әни белән бергә йөрдек. Әти белән йөрдек дип әйтә. Менә шушыларны һәрбер вазифага нитик шуңа күрә менә ничек менә хатын да истә тотып каралы. Балалар, бөтенесе, әти, әни, ләкин ул минем ирем. Менә мин аны белән бердән-бер күпме вакытын уздырам. Айрым.
анда паркка барыгыз, кинога барыгыз, белмим, менә күпме башкаларсыз, балаларсыз, әниләрсез, әбиләрсез, күршеләрсез күпме вакытны бергә уздырабыз. Менә шуны санагыз да, нитегез дә үзегезгә планга куеп, чөнки менә хәзрәт бит элек балаларыгыз юк иде. Һәм бөтен вакытыгызны сез балаларыгызга бирәсез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва әйтә бит, кыямәт алдыннан әни патшаны табыр. Нәкъ шушы без бөтен нәрсәне балаларга, балалар өчен уянабыз, балалар өчен ятабыз, балалар өчен эшлибез. Без патша үстерәбез үзебезгә. Патша. Һәм менә ул улыбыз, ул кызыбыз, ул нәкъ без шикелле кеше. Менә хатыным, менә ирем, шулай балага биргән вакытны да без иребезгә, хатыныбызга айрым бирергә тиеш. Балаларсыз да әбигә балаларны ташларыгыз да, все, бүген без менә икәүләп кенә. Башка кеше безгә кирәк. Инде теге юлларның бәлки күбесе бар да, ләкин бу иң шундый теге яхшы юл. Менә сез әйткән юл дип әйтегез, шуңа күрә алдагы сорауга күчсәк буладыр. Мөнәсәбәтләрне тагын да ныгыту өчен ир кешегә, ягъни иреңә, әтиеңә, улыңа, абый әнеңә нинди комплиментлар ясау кирәк? Һәм ул мен кирәкме дип әйтегез. Нәрсә әйтергә шул вакытта ярамый? Ир кешене мактау кагыйдәләре бармы? Хатын-кыз тарафыннан дип әйтегез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва салламның мактаучының йөзенә көл, башка бер инде риваятта туфрак сибегез дигән хадисне инде якыннарыңа кагылмыймы бу? Теге сине мактай башлыйлар, син шулай теге. Һәм инде әлбәттә ир кешене кызганырга ярыймы? Яраса, ничек итеп моны дөрес башкарырга, ир кешегә киңәш бирү юллары. Хәзрәт монда бу кеше бик күп шундый сорау биргән. Без теге башына кайтып, әкренләп килербез. Бер-берегезгә, Пәйгамбәрбез хәтта сүздән тыш, бер-берегезгә бүләк бирегез хәтта ди. Ул арагызда мәхәббәтне ныгытыр ди Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә матур сүз дә ул да бүләк. Менә гомумән, хөрмәтле ирләр, сез хатыныгызга ахыргы тапкыр бүләкне качан бирдегез? Качан? Без 8 март, анда туган көне, менә җумга. Әйдәгез без үзебезгә гадәткә кертик, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның сөннәте ул хатынына җумга саен бер татлы әйбер бүләк итә иде, ни ашата иде, пешерә иде. Шуны үзебезгә гадәткә кертик. Бәләкәй, аны урамнан бер чәчәкне өзеп, бу сиңа бүләк дип. Вроде әдәпсезлек, но гомумән мисал шикелле. Берәр конфет алып бүләк итеп бирик. Шунда әлбәттә кыйммәт әйберләр алу турында әйтелми теге җумга саен. Чөнки җомга ул бәйрәм, изге көн, шунда да үз арагызда иншалла мәхәббәтләр үсәр. Матур сүзләр. Ирләр өчен менә мин сезгә сер ачам, хатын-кызлар, ирегезгә матур сүзләр сезгә караганда да күбрәк кирәк. Чөнки менә ир, әмма ул иртән шаба эшкә, эшли, бөтен нәрсәне өйгә китерә. Каралы теге блендер кирәк, каралы пылесос ватылган, каралы берәр зуррак квартираларга кирәк, нитәргә кирәк, шаба эшли, һәм җавап юк. Җавап нинди? Менә плита ватылды. Каралы анда кран ага. Каралы лампочка. Иргә бит менә бу задание. Теге әмер, кушу. Ир инде солдатка әйләнә. Шуны эшлә, моны эшлә, тегесен эшлә. Хава юк. Менә күңелне күтәрә торган әйбер юк. Шуңа күрә ирегезгә матур сүзләр күпкә кирәкрәк. Менә лампочканы борды да, каралы лампочканы матур итеп, матур сүзләрне табып, чөнки кайбер мактауны әйтмәсәгез хәерлерәк. Чөнки кайбер хатыннар шулай мактый. Бу көләме, бу нишлиме, шундый фикерләр дә килергә мөмкин. Шунда, хөрмәтле хатын-кызлар, сез ирегезгә матур сүзләрне, рәхмәт сүзләрен әйтергә онытмагыз, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Әгәр дә хатын-кызның намазы бар, уразасы бар, һәм ир киткәндә риза бәхил дип әйтә икән, хатыны җәннәттә. Хатыны җәннәттә. Риза бәхил дигән сүз, ягъни ирегезгә матур сүзләрен әйтеп, ул сездән риза,
Каралы, сез матур сүзен әйтсәгез, ул сезнең өчен тауларны да әйләндерер. Сез алардан менә рухи аның көчне күтәрәсез. Гел теге кисеп эшлә, каралы шүпне дә чыгармадың, каралы ипи алырга оныттың. Әмма сез аларга матур сүзләр. Менә ул игә керә, сездән сорый, "И, матурым, ничек хәлләр җаным, нишләдең?" Siz buna seni küteydim, gün boyu seni küttüm. Bir нәрсә эшләмәдем. Әзрәк менә идәнне юдым, аш пешердем, балларны мәктәптән каршы алдым. Шуны әзрәк кенә, иң мөһим сине küттем. Сине küттем. Каралы нәрсә китердең? О, шундый татлы ипи китердең икән. Рәхмәт сиңа, ирем, дип. Менә шуны матур итеп сез бит хатын-кызларның теле озынрак, сез бит аны әйтә аласыз. Әйтегез, жәлләмәгез ирегез өчен. Ирегез сезнең каралы, моны эшләде, тигесен эшләде. Иң мөһиме мине көткән. Ипига да кара, ипига да хәзер бит без менә чәчәк кашлаган кебек кашлаган. Хәзер бит нәрсәгә әйләндек? Менә бу сиңа бүләк, да? Куйдык. Әмма менә хатын-кыз шуларга әйләнмәсен. Шуңа күрә ирегез өчен матур сүзләр әйтегез, рәхмәтләрне әйтегез. Риза, бәхил ирегез булсын, сездән риза. Чөнки ирегез сездән риза булмый икән, җәннәт юк хатын-кызга. Ирегез сезгә ачулы булып бу дөньядан китә икән, бетте. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şerik. Qaşan İsra ve Mi'raj'dan so'ng, qaşan Alloh taolo onlarga jannatlarning tomoqlarini ko'rsatgan. Qaşan Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qaytib masjidda shuni narsa ko'rgan siylagach, ham qaşan Alloh subhanahu va taolo ko'rsatgan tomoqda jahannamda xotin-qizlar ko'proq degach, xotin-qizlar jiladi. Ya Rasulullah sebebi Ya Rasulillah səbəbi Peyğəmbərimiz sallallahu nərsədi tilgə күрсәтеп irgə sindən bir yaxşılıq күрмәдем дигән сүз аркасында. Ирегез ашаткан, киендергән, ниткән bir yaxşılıq да күрмәдем. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı kitabında nərsədi? Estağfirullah billah la in şakartum la zidannakum. Şükür etsəgез күбәйтермен. Ирегезгә рәхмәт әйтсәгез, каралы бүген ипи китергән, рәхмәт. Иртәгә 2 ипине китерер, 3 ипине, 4 ипине китерер, дөньяны әйләндерер. Чөнки сез анырга рәхмәт әйттегез. Халкыбыз да әйтә бит, вакытында рәхмәтен әйтергә кирәк. Шул менә ир өчен иргә сез нәрсә, акча анырга бирә алмыйсыз. Әмма менә шул мәхәббәт, мәхәббәт тел белән рәхмәт син бар, Аллага шөкер син бар дип, менә ахыргы тапкыр хөрмәтле хатыннар, кашан сез шул сүзләрне әйтегез, уялмагыз. Ирләрегезне мактагыз һәм рәхмәтле булыгыз. Шунда Алла бирсә ул риза булып китсә, сез җәннәтле буласыз. Монда менә шулай әтиңгә, улыңа, абый, энеңгә дигән бар. Без инде менә хөрмәтле хатын-кызларыбыз үзләренең менә шуны туганнарына да мактап сүзләрне әйтеп тора алалармы? Гомумән, менә без бер марафон уздырган идек мәчетебездә, һәм аны үзегезгә алыгыз, менә берәр дәфтәр, блокнот, и шунда менә үзегезгә язып куегыз. Нәрсәләр өчен, мәсәлән, мин Аллаһка рәхмәтле. Нәрсәләр өчен мин иремә рәхмәтле. Нәрсәләр өчен мин абыйыма рәхмәтле. Нәрсәләр өчен мин әтиемә, әниемә рәхмәтле. Һәм шунда бер көндә язып булмый. Менә йөргәндә искә төшә бит, каралы. Ул шуны эшләгән, каралы ул миңа бит тапыш калган. Каралы ул гомумән миңа ниткән. Каралы ул минем өчен ваннага су җыйган. Каралы ул җыела бит. Нәкъ шулай ук менә әтигә нәрсә өчен рәхмәтле. Нәрсә өчен? Чөнки балаларыбыз еш кына безгә үпкәлиләр. Менә мәсәлән, анда бүләксез килсәң, нитсәң, мәсәлән, баланың туган көне якынлаша, әти нәрсә бүләк итәсең, миңа менә шушы. Без балалар әти, әни бит безне тапкан, үстергән, тәрбия биргән, бу туган көн күбрәк аларныкы бит. Biz onlarga rəhmət әйтергә тиеш. Шуңа күрә мин шулай бер улыма әйттем. Улым, син безгә нәрсә бүләк итәсең? Аның ничек инде мин? Бу бит минем туган көнем.
Әйен, біз сені укыттыбыз, ашатабыз, тәрбиялейбіз, сені рәхмәт әйтергә тиешсеңдер. Менә бу мәсьәлә, әлбәттә, біз менә үз әти-әниләргә үпкәлибез, нитәбез, бәлки ул безгә нидер әйбер алмаган, тагын нәрсәдер, менә бәләкәй чагында әйтәләр, психолог детский травма, имеш, чыгарыгыз, ташлагыз, без әти-әниләргә рәхмәтле булырга тиеш. Гомумән, әни аяк астында җәннәт, шуны онытмыйк. Шуңа күрә әлбәттә аларга да рәхмәтләрне әйтик һәм үзебезгә бер норма куйыйк. Мәсәлән, менә көндә Раббыбыз Аллама 10 әйбер өчен, әти-әниемә анда нинчәдер әйбер өчен шалтыратып рәхмәт әйтим. Әмма әтием рәхмәт, әнием рәхмәт, иремә каралы менә хәзер шушы тапшырыны карагач, әгәр дә ирегез яныңызда юк, смс-каны языгыз, җаным, рәхмәт сиңа. Ул нәрсә өчен? Син булган өчен рәхмәт сиңа. Әйе, мәсәлән, аның гынахы бардыр, ул гомумән бик начар кешедер. Иншалла шуны укыгач үзгәрер ул. Үзгәрер. Шуңа күрә рәхмәт ул тауларны да әйләндерә. Шуны онытмагыз, рәхмәтләрне әйтсеннәр. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, монда менә вакытыбыз ни кызган чыгып килә, ләкин соңгы сорау гына калды. Шушы сораудан кызганырга ярыймы дигән генә, менә шуңа гына җавап кайтасыз, иншалла инде тамамларбыз. Кирәк, ул бит менә кешедә ике кул шикелле, кошларда ике канат шикелле, ләкин без аны менә һәрберебез үз тәртибе белән, үз юлы белән нитәргә тиешбез. Һәм гомумән Расулullah sallallahu aleyhi ve sellem дә әйтә, кешенең халәтен аңлар өчен син аның юлын үтәргә тиешсең. Менә үзебезне без аның урынына куйыйк. Менә ул хәлдә мин ничек нитәр идем? Бәлки ул ачулымы нәрсә һәм ул хаклыдыр. Без анарга тагын аның өчен ачуланабыз, әйтәбез. Менә аны әлбәттә барлап, нитеп, нишләтеп һәм хөрмәтле ирләр, сезгә инде насихат форматында хатыныгыз сезгә ачулана икән, акыран кулына зур кашык алган икән, ниткән икән, сез бит аның өчен саклаучы, яклаучы, караучы, ашатучы, сез килеп кочаклап алыгыз әле аны. Нәрсә әйтер микән? Эх, мин сине яратам. Менә син ачуланганда синең күзләрең тагын да матуррак дип. Менә рәхмәт сиңа дип, менә ул да ачуланырга хакы бар. Менә шуны онытмыйк. Һәм гомумән мин аны һәр вакыт искә төшерәм. Без ирләр, без өйдә ял итәбез. Менә ул ирегез килде икән, һәм бер нәрсә эшләми, менә диванда ята, ул эшләде инде. Ул әйе, ул өйдә ял итә. Хатын-кыз теге халык арасында, кешеләр арасында социум дип әйтик, әмма җәмгыятьтә ял итә. Шуңа күрә хатын-кыз өйдә булып, сез аны араган булсагыз да, җаным, әйдә әле берәр җиргә чыгып, бер 5 минут, 10 минут, әйдә әле җаяу йөреп кайтыйк әле дип, шулай нитик. Чөнки менә ул шиләк дип әйтикме, ул менә бездә бит шушы ашу җыела, и ул чыгарга тиеш. Шунда элек хәтерләсәгез, бер кино бар иде, исемнәрен хәтерләмим. Шулардан сорыйлар, сез ди ачулангач нишлисез? Чыгып утын ярам ди. Менә бездә менә шушы ашуны чыгара торган әйбер булырга тиеш. Шуңа күрә хатын-кызларга ирегез айга бер, атнага бер футболга йөри икән, йөрсен, ул анда ачуны чыгара. Ул аның менә эштән чыга ул. Анда чыкмаса, ул сезгә чыгар. Шундый урыннар булырга тиеш. Һәм гомумән, әгәр дә сезнең хатыныгыз анда атнага ничектер үз дус кызлары белән кайдыр йөриләр, кафега, йөрсеннәр. Анда алар җылый бер-берсенә җылый, бу ачулар чыга һәм иншалла нитәргә сәбәп булмас. Шуңа күрә икесе дә кирәк һәм Аллаһ субханаһу ва тааля бәрәкәтен бирсен. Амин. Шамасын Индирстан хәзрәт, бүгін монда килгәнегез өчен җавап кайтарган өчен сезгә Раббыбызның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булсын. Ни кызганыч инде вакыт чакта, шуңа сау булашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, ни кызганыч вакытыбыз шәп килә. Имамның сыйрак тапшыруы иде эфирда. Истегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Казаныбызның Мөхәммәдия мәдрәсәсенең директорының беренче урынбасары һәм инде
Казаныбызның Гаилә мәчетенең имам хатибы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин иде. Без сезгә дә, үзебезгә дә шушы тапшыру файдалы булса дип теләп калабыз. Һәм әлбәттә Раббыбыз Аллаһтан сезгә дә, үзебезгә дә бәрәкәтен, сәламен теләп калабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.